Хан телеканалының Серетип каналы тапшыруының ең тоғры тамашашылары хайырлы сәғатте. Роза Хайруллин тапшыруының авторы һәм алып барушысы сезгә бүген бик кызык кайнар тапшыруын эшләргә кереште. Әйе, ул бик кызыклы булачак. Ул бик мощный булачак. Чөнки без, дуслар, бүген Татарстан Республикасының атказанган артисты кабатланмас, үзенчәлекле, шәп, зауыклы, бүгенгесе көндә иң топ артистыбыз. 200-нче концертын Исия Бадретдинова ничек итеп безнең Уфа тамашачысына бүләк итер икән? Һәм инде иң кызыклы сорауларга ничегрәк җавап бирер икән? Буларның барысы да сезне Серетип каналы тапшыруында көтеп кала. Һәр вакыттагыча, дуслар, 200-нче концерты булуына карамастан Исия кызы бик кызу әзерләнә, хәтта кимия калса дулкынлана. Һәр бер чыгышына, һәр бер концертына, һәр бер программасына ул бик җаваплы һәм бик таләпчән карый. Моны инде сез, аның тугры тамашачылары, күптәннән беләсез, аңлыйсыз һәм сизәсез. Мөмкин булса, әкрен генә килеп үзенең дә хәлләрен беләсе килер бит. Исия кызы, хайырлы сәгатьтә исәнмесез? Хайырлы кичләр, Элнур. Да, ал әле. У меня кунак. Неожиданный кунак. Хайырлы. Подожди, синекенә сөйлим. Юк, моңа сөйләсәң дә бик матур. Әйдә, монсы ял итсен. Нормально әйдә. Монсы ял итсен. Әйе, сиңа сөйлим. Ораган тренул микрофон. Роза. Моя обожаемая, моя бомбическая, суперская, шедевральная и неповторимая Исия кызы бит ул. Шулай итә ул. Ну вот как яратмыйсың шуны? Шулай итә ул. Минем генә фикер түгел бу бит синең меңләгән тогры тамашачыларның фикере. Исия, мин беләм, син моның турында хәтта хаялламаганда идең, без синең белән алдагы елларда эшләгәндә әйтә идең, әйме? Әмма дә син бит моңа ирештең. Башкортстан Республикасында беренче чыгыш ясаган авыл. Дүртөйле районы Москова авылы. Миңа әйттеләр, анда халык бик яхшы йөри, ул бик зур, бик көчле авыл, шунда бар әле диделәр дә, без шунда киттек, анда 10 кеше килгән. Акча эшләп булмады, конечно, но шундый яхшы итеп ашатып кайтарып җибәргәннәр. Вот Башкортстан Республикасында беренче адым нык тәмле ашап кунакчыл республика булып күз алдында калдык. Хәзер Башкортстан сине шулай нык яратты, үстерде, күтәрде. Менә мин гел әйтәм, ничек тиле-миле килеш кабул иткән идегез үземне, так до сих пор үзегезнең кызыгыз итеп тотасыз дип. Нык зурлады Башкортстан. Нык кунакчыл, нык күтәрде и минем язмышымда никадәрле зур роль уйнаганнарын үзләре дә аңламыйлар әле ул тамашачылар. Мине бер сорау бик кызыксындыра. Исия кызы, менә мин үзем дә шәхсән сезне бик кызыксынып күзәтүче, сезнең тамашачыгыз булар, әйме? Менә сез дип әле бу шушы өлештә сөйлим әле. Ярмәкәй районының Ярмәкәй үзәгендә сез әйбит килгән идегез, ялгышмасам 2012-13 елны буранлы көнне. Хәтта чыгып сәхнәгә сез ничек бар шулай сөйләдегез, буран, соңга калдык, батып яттык. Жүннәрәтле бизәнеп тә чыга алмадым, хәтта ялтырап тора бизәнгән бүтән җирем матур пөхтә. Мин шунда карап утырган идем. Шундый җырлар бит әле ул елларнан да. Әле нәрсәләр җырлап йөргәнмен. Миңа тыңлыйм да әйтәм, мин бармаган булырым мондай концертка. Әлдә йөргәннәр инде, Роза. Миңа кызыклы иде. Шундый итеп килеп чыга. Менә минем ничек күз алдына килә каты. Шундый үз сүзен бастырып әйтеп, һәм бүтән кешенең кырыенда йөгертә торган усал гына хатын кыз дип әйме. Һәм ничә елларын әлхәмдүлилләh тапшыручы миссия әйме. Күрсәтәм сине. Синең күңелеңнең яктылыгы, синең йөрәгеңнең шундый киңлеге, күңелеңнең ачыклыгы мине хайран калдыра. Һәм менә шул елларда мин журналист булып сиңа сорау бирсәм, синең белән сөйләшсәм, мин менә шуңа кызык, син ичке дөньяң белән дә башка идеңме шул елларны? Әллә чынлап та синдә куатырак һәм шундый менә чиктеп әйтим инде яшьлек, Роза, амбиция, яшьлек. Но мин теге алай теге тилләрчә кешеләргә бәрелеп, анда нәрсәдер дәлилләп, алай йөри торган гадәт юк иде инде, ул юк ул. Ну, андай җырлар җырлагачтым бит инде, имештирем тегем, булай итеп карарга кирәк, булай итеп базарга кирәк. Дурак инде, яшьлек. Имеш инде, кыланчык инде, вот теге текә инде, бу бастынҗы. Уф. Күңелең синең барыбер да ул вакытта да шулай ук йомшак, шулай ук энергетикаң нурлы булган. Син аны бары тик
артист буларак күрсәтеп кенә бетермәгәнсең. Имидж булгандыр инде үзенә күрә. Илфак бит инде Илфак бик көчле журналист мәрхүмкәем. Аның әйтүе буенча теге шундый социаль җырлар. Но мин бит инде мәсәлән ниндидер теге сәяси бик шундый җырлар җырлаганда теге моның хәтлек ботинкалар киеп, мин бит инде булай итеп җырлый алмыйм. Имештер инде кергәнмен теге образга кергәнмен инде мин. Үлеш. Менә шулай бит сәхнә артында да син тормышта да шундый бер каты гына Исия Бәдретдинова кебек тоела идең бит. Уйнаганмын инде күпмедер дәрәҗәдә. Но үзгәрәм, хәзер олыгаям бит инде Роза, йомшыйм. Әзрәк булгандыр инде анда. Теге амбициядә булгандыр, бәлки холыкта да шундыйрак булгандыр. Хәзер монда репетиция башланачак, дуслар. Мин белмим, монда сыермынмы, юкмы? Аха. Ну мин тырышып карыйм монда сыерга, чөнки алар бик күпләр. Менә уже бийсе килә башлады, дуслар. О, карак сөйле. Яңа. Дүртәү, 5, 6 курай. Монда бийсе килә, дуслар. Карагызлар үзен. Репетиция мизгилләрендә булса да шушы ИБ командасының мөхитендә йөрим әле, дуслар. Бу яңа сезонга Какой бәхет Илнур өчен теш. Вообще күпме көттем и наконец ниһаят карак целый комплект курап килделәр бүген. бүген менә бит инде көнгә без туры килгәнбез, дуслар. Свежий, менә прям нидән генә сыккан. Әле менә Мәшә исенә бирү, бирәләр Розага. Кая? Ой, теге яңа буяу исләре киләме? Каяп килә, и үзе исенә бөтенебезгә исенә төшмәште токтамый. Кара инде. Давай. Әйдә. А булар төресе төрешәмени? Төрле талант. Бу барабанны без Якутиядан заказ биреп эшләттек. Андагы синекенә сөйлим, давай. Андагы бик знаменитый мастер ясады моны. Бу настоящий олень. Бу әйбер. Без прямо настоящий туяклардан ясыйлар бу әйберне. Настоящий якутский барабан. Настоящий агачтан. Настоящий мех белән. Бу индивидуально минем өчен эшләнелгән уен коралы бу. Бу прям эксклюзив, бу дөнья йөзендә берәү генә. Шушындый размер кирәге миңа, менә шушындый яңгыраш кирәге минем өчен эшләнелгән әйбер. Менә шушындый барабан, шушындый менә бу түгәрәк әйберләр нәрсә дип атала Исия? Ну, тоже барабаннар, я. Это зазывалылар, теге элгәре заманда шаң какканнар бит менә. Или авылга берәрсе килә башласа, яки берәр инде бәйрәм алдыннан теге дум кагып алганнар. Это знак, всё, башлана дигән сүз. Менә шушларның барсының да кирәклеген, бу программада булырга алар мөһимнәр дигән уйлар, идеялар, алар синең үзеңнең күңелеңнән чыгамы? Ну, да. Шунда килә дә, мин бит белмим, Роза, менә булай эшләсәм дөрес түгел дигән әйбер юк миндә, мин берәр әйбер килә дә ясыйм да куям. Говорят, каждый раз она перед концертом вот подходит к каждому музыканту, да, каждому солисту, так скажем, танцору, и вот так вот говорит: все получится, мы вместе. Это правда? Это ж понятно. Как ты терпишь, Сергей Викторович, 21 год вот так вот перед каждым концертом? Ну все, уже спина уже не та. Вот. Сергей Викторович, кошан пенсияга кетесіз? Че, нәрсе? Когда ты пенсия? Он вообще-то на пенсии. На пенсии уже давно. На пенсии давно? Ну, ташысы келмейсі, карым түркіменеймі. Не хочется, наверное, уйти. Я его нет. Нет, да.
Кому не отдам. Успеет еще. Дуслар, мында шиберлерден шибер, талантлы, серле Айсхана. Исәнмесез Айсхана. Ничә сүз өйрәндегез татар телендә? Так, приворот, отворот, поворот, кому сделать. Нет, на самом деле я татарский язык выучила, только разговариваю так немножко. Ә ни сүзләр беләсең? Әйдә Айсхана сөйләп кит. Ой, ну, самые банальные. Минем исемем Айсхана, мин Якутиядан келдим. Ахшабир. Самое главное слово. Ә яратам дигән сүзне беләсезме? Әйе, мин сине яратам. Без дә сезне яратабыз Айсхана. А еще все время говорю в группе, мин ашисим келе. Кая ашыйдыр инде ул. Бир, ит. Ит ашыга яратасыз. Конечно. Әйе. А менә отворот, приворот диләр дәйме. Вы же действительно говорят, какая-то магическая девушка, да? Да, но я об этом скрываю. Берничә секунд калды, дуслар. Рисия Бадретдинова сәхнәгә чыга. Без аңа бары тик уңышлар телибез. Уңышлар, Рисия! Күп кенә кешеләр менә мәсәлән миңа әйттеләр теге бу нинди шайтан туе. Менә карыйлар да бу нинди шайтан туе, монда бу җиннәр, булар мөгезле, менә кем ничек кабул итә бит. Ә мәсәлән кайбер кешеләр әйтәләр, ой шундый матур табигать, җәнлекләр. Чынлыкта анда теге булан, сарык, анда күп кенә җәнлекләрнең маскалары. Һәм ул бернинди дә шайтан туе түгел, ул табигать күрсәтә торган әйбер ул. Әйе, анда йылан, анда ком, анда ут, бу теге тормышны күрсәтә торган, стихияларны күрсәтә торган әйбер. Менә кешенең күңелендә нәрсә бар, шулай кабул итә. Кемдер өчен ул шайтан туе, кемдер өчен ул грандиоз табигать күренеше. Понимаешь? Нык аңлыйм мин сине, Рисия. Кешенең күңелендә чынлап та нәрсә? Мәсәлән, музейга керәсең дә анда бит, шәрә хатын-кыз рәсеме бит. Кемдер үтеп китергә может, уф, Аллам, бигрәк инде ямсыз, моны нәрсә дип куйганнар, это же пошло, менә шундый кешенең күңеленнән тора. Кемдер сокланып карап торырга мөмкин, бу бит табигать. Это такая эстетика, это так красиво, это молодое женское тело. Это вот, это божественно, красиво. Кешенең күңелендә нәрсә бар, менә шул чыга да куя, всё. Вот. Һәм едрит-кудрит буламы? Едрит-кудрит. Исә, ул барыбер дә шушы программаның исеме синең берсеннән-берсе шулай үзенчәлекле исемнәр, әйме? Едрит-кудрит. Ике сүз белән синең өчен нәрсә ул? Син нәрсә аңлатырга теләдең бу исем белән? Вот это да дигән сүз. Ни өчен яратасың сез аны шул хәтлек? Ул шул хәтле матур итеп йырлый, җырлары шундый матур, шундый сүзләр әйтә, шундый прям за душу берет. Белеки генә булса да бөтерлеп тора шул хәтле матур иттереп выступать итә. Концертына беренче тапкыр килдем. Телевизордан гына карап ятадыр, но быел килдек концертына. Менә әйтик әле бөтен безнең тамашачыларга, кемнәр бу тапшыруны карый? Менә тере артистны күрергә кирәк, әйме? Телевизордан карау үзе бер рәхәтлек бирә. Әмма ләкин концертларга йөрергә кирәк бит, башкача. Йөрибез, күп клипларны йөрибез аның. Бик искиткеч җырчы. Бик яратабыз. Yalnızlıktan şanım üşüyende jalaydı. Бик акыллы ханымның, бит Татарстан халык артистынан шундый бер кызык сүз ишеттем. Әгәр дә берәр буйгырак, я булмаса аерылышу, бергә булмау турында җырларга тәкъдим итсәләр миңа, мин беләм ул җырның көчлелеген ди. Әмма дә ләкин мин аны бу минем язмышыма туры килми, бу минем язмышыма кагалырга тиеш түгел дип җырлыйм ди. Ә менә син ничек Исия? Син җырларның темасын ачыклаганда, халыкка тапшырганда үзеңне шундагы баш рольгә куясыңмы? Ничек итеп үзеңне тоясың бу җырларны башкарганда? Ничек итәргә тырышасың? Юк, мин алай теге конкретно әйтә алмыйм, бу миңа кагылмый, шуның өчен җырламыйм дип. Мин шул кешенең халәтенә керергә тырышып җырлыйм. Ну, а чё менә мин хәзер монда Если шабут шаб басканы булса тырпайып шеше. Бик матур син ничек итеп басса да турса да матур сине килсе. Монда колак кырыендагы шеш, әйме?
аска таба үсми, менә горизонтально үсә, бар шунса кешечә түгел. Хөрмәтле дуслар, сез инде үзегез күзәтеп торасыз, ИБ командасының һәрбер артисты, солисты үзенчәлекле, алар универсаллар. Менә сез нәрсә эшли беләсез? Мин бөтен нәрсәне эшли беләм, потому что ИБ бандада бөтенсе дә бөтен нәрсәне эшли белә дип әйтте ди. Без кайда? Кайда? Уфада, кайда? Это ИБ банда! Бик яшь, матур, талантлы егетләр чынлап та төркемеңдә исә, алай булай теге менә у бит мәхәббәт сорап тормый күңел халәтеннән, яшеннән. Уянып киткәне юкмы андый мәхәббәтләр? Аллаға шөкер пока. Аларның күбесе өйләнгән, өйләнмәгәннәре тоже нормально җайлап йөриләр алар. Тамсамча җайлы. Шулай ук Илнурның тормыш иптәшеннән көнләшү хисләре тойганың булмады. Бик адекватный хатын. Айгөл, ты что? Не. Без хәбәрдә телефоннан да сөйләшеп торабыз, булай да аралашып торабыз. Хатынны тиле булса, разве Кулахметов йөри ала концертлар белән? Монда бит, анда Фәнзилнең хатыны, Илшатның хатыны, монда күбесенең хатыннары. Алар теге чәчрәп чыгып менә теге көнче нәрсәкә булса, аларның берсе дә эшли алмыйлар. Алар бит понимает, что это хезмәт. Анасы беләсезме, шундый распространенный әйбер бар менә. Артистлар гулять итә инде аларда. Артистлар эшләр инде, артистлар гулять итәләр инде. Вот мин наоборот конкретно әйтәсе килә. Эшкән кеше һәр көн сайын 3 сәгать концерт бирә алмый. Әле бит ул концерты гына, әле аның 5 сәгать монтажы бар, и демонтажы бар. Ничек менә постоянно эшләр инде. Нет. И менә гастрольдә йөргән кешеләр анда теге алар гулять итәләр инде. Юк, аларның вакытлары юк гулять итәргә. Без һәр көнне төрле шәһәрләрдә, без барып төшәбез дә, алар сәхнәне куялар да, 5 сәгать йоклап алалар да, опять концерт җыялар да, тагын юлга кайчан гулять итсеннәр алар. Аларның йокларга вакытлары юк. Мин көләм инде теге, мин әйтәм берәр чибәр генә хатын-кыз белән карават икесен бергә әйтәм, кайсын сайлыйсыз? Йокларга иде апай диләр. Йокларга да вакытлары юк. Менә беләсезме, шәхсән хатын-кыз буларак, әйме, шул бизнес эшләгән кеше буларак мин күптән кызыксынам инде. Бу Исиянең дизайнеры ниндирәк кеше микән? Ничек соң ул һәр даим шундый үзенчәлекле костюмнарны булдыра микән дип. Монда Исиянең дә үзенең идеялары күптер, әйме, һәм сез дә алып аның идеясын аңлап, бергәлектә эшләгән костюмнар Малина. Бергәләп, чөнки бер үзең моны чыгарып булмый. Иң баштан идея туа. Бәлки таянып тукмага, яисә җырга таянып, безнең шундый бер-беребезгә серләребезне ачып идеябыз туа. Димәк, әйтергә кирәк, менә сез кибеттән бер яхшы тукыма күрдегез, кызыктыгыз, я булмаса интернет челтәрләрендә, әйме, сез аны алып кайтасыз бит Исиягә, әйме? Һәм инде шушы тукымага туры китереп, заказ буенча җырда махсус булдырырга мөмкин дип аңлаттыгыз. Айда була, тукыма күреп, бүтән шәһәрләрдән, бүтән чит илдән, даже чит илдән без алып кайтабыз. Не всегда русча сөйләшеп китим. Не всегда бывают ткани. Ай. Сәхнә арты дуслар ничек барышлап күрсәтәбез әйе. Булмаганда без аны үзебез уйлап чыгарып, фабрикаларга заказ биреп, менә иң самое сложное платье, да, Иде без менә күрсәтәбез һәрбер костюмның тарихын, Алина. Бу күлмәк безнең тукымадан китте. Илсия өчен спецзаказ бу. Моның бу иң кыйбатлы һәм иң зур эшләнелгән күлмәк. Иң авыры. Бүген соңгы концертта символично аның молниясы җыртылып, ул менә шулай итеп чыкты. Шулай итеп ике җыр җырлап. Шундый казус. Беренче концертта, әйме, Роза, беренче концертта то же самое булды. Иң беренче концертта то шулай аерды да булавка белән эшләп чыкты. И представляете, бүген соңгы концерт. Беренче концерт һәм икенче концертта, это вообще мистика просто. Бу безнең самый главный, наверное, күлмәгебез бу концертның, чөнки ул зур эшләнелде, иң авыр эшләнелде, потому что каждый шофыннан бу тошларны алып, аннарысын яңадан тегеп, аннарысын яңадан ябыштырып. Иң сложный крой для меня, да, вот как бы такой дизайнерский. Бу иң яраткан. Инде Илсиянең да, булар бу Илсия ассоциируется с Илсией это платье.
ее силуэт и вообще все. Она выбирала сама ткани, это ее пожелание, и это ее идея в том, чтобы она меня второй год просит, чтобы вот эта вот трансформация, мы долго думали, это такая инженерная задумка у нас, и воплотили бу концертный. Міне 2 жылда Гүзел біз аны 2 жыл вынашивали эту идею, и вот получилось у нас воплотить. Вот. Каждый костюм уникальный на самом деле, потому что Илсияның мында душа, анын примерка сойын үзгәртүү, естественно же. Біздің даже с аяқ киімдері, мен мында көрсетірге ма бұл? Көрсетіңіз, бізге бик қызық. Аяқ киімдерін аңа специально сапожник эшләп тегеп бире. Каждый костюм біздің алар берничә, каждый костюмга тектіріле даже аяқ киім. Әфәрин егетләр! Ах, үзебезнекеләр үздерә Илсия Бадретдинованың төркемендә әйтергә кирәк берсеннән-берсе көчле, талантлы яшьләр һәм артистлар. Эшләр дуслар, карагыз әле. Бuna o'zingiz tushib turasiz do'stlarim, har birisini Илсия chin ko'ngildan yaratib, talantlariga бәя berib, аларны матур итеп игълан итә. Ни өчен сез бүген концертка килдегез? Илсияны потому что бик нык яратабыз, и хөрмәт итәбез. Ә ни өчен хөрмәт итәсез? Потому что ул анда талант, уш китмәле талант. Андагы талант, энергия, шундый дәрт беркемдә лә юктыр. От нее такая исходит шикарная энергия. Смотрю на нее, восхищаюсь, люблю ее очень песни, обожаю эту певицу, классная вообще. Я еще и не раз буду приходить, обязательно буду приходить. Продолжай себя в таком же духе. Ты клевая, ты классная, ты вообще бомбическая. Şunun kaseti var ya, hatırlısın ya. Flora hürmet var. Toylara zaman olmuş, yıllarla 40 minutluk kalmışı da. Яхшы кеше туган бүген дуслар, ничек инде бу җырсыз Илсия Бадретдинованың концерты узсын ди. Монда бәйрәм, монда рәхәт дусларым. Тамашачылар чын мәгънәсендә бүген ял итәләр. Sizin hoşunuza dostlar, Güzel Ali kızı, әйе ул Илсия Бадретдинованың тугры дусты, оештыручысы, бүтін шушы программаларны, шушы төркемне тотучы дисәм дә булайым, һич агыш булмас. Гомумән, менә Güzel әйдә әйләнеп кайтыйк әле. Бу бит инде Илсияның алдагы бүтән тапшырулары сөйләгәннәреннән чыгып әйтәм, Илсияның бик егылып ятып, менә туры мәгънәдә егылып яткан чагында син килеп керәсең аның фатирына. Һәм әйдә кызый, турып бас, без синең белән кредит булса да алып эшли башлыйбыз дип, аны алып чыгып китәсең өйеннән. Менә шунда син егылып яткан Илсиядә нинди ышаныч күрдең? Нәрсә сиңа менә шушындай ышаныч бирде, бөтенләй үзең дөньяңны ташлап, эшеңне ташлап, аңа килеп кредит алып иҗат итә башлауга? Белмим, хәтта нәрсә мотивировать иткәндер Роза, но мин хатын кыз буларак аңладым мин аны. Понимаете, ул теге концерт белән түгел, җырчы буларак кына түгел, хатын кыз буларак. Сиңа жәл булды ул. Да, жәл булды и аның теге куркып яткан чаклары ул вакытта бик авыр моментлар булды. Менә шул син килеп кирдең ул фатирга, менә шу картина хәтереңдә. Илсияның теге репертуары юк. Бөтенесе алынган бит, телевидениедән алдылар, радиодан алдылар. Кайда барып белсә дә авторлар язмыйлар, аранжировщиклар язмыйлар. Бөтенесе отказ. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә кәем белмим. Теге Илсия все мин беркемгә дә кирәк түгел инде дигән вакытта мин хәтерлим Айдар Тимербаевның килеп мин беркемнән дә курыкмыйм да, нитмим дә, әйдә бергә эшлибез дип Айдар Тимербаев кулын сузды, композитор буларак әйбит. Аннан Васима Хайруллина минем авылдашым, текстларны аңа яздырдык. 99% безнең программада Васима Хайруллинаның текстлары иде. И Айдар Тимербаевның көенә язылган җырлар. Һәм сез аларга кредит алып, шулай шуннан акча ал. Кредитны байтак түләдегәлбез. Ул кредитны кайсыгызның исемен алганыгыз инде? Минем исемдә булды. Потому что Илсияның исемендә кредит бар уже.
Бу шынапта хайран калыр, сокланырлык. Бу мотивация менә киләчәк яшьләргә дә мотивация биришергә ярамый. Илсия бик көчле рухлы хатын-кыз бит ул. Сабыр, мин үзем бик теге кызу канлы. Без шуңадан нидер инде ул һава, воздух бит, водолей, ә мин ут, овен. Әйе. Син кызсаң, синең янәшәңгә йөрмәскәме? Юк. Бер 10 минут вообще мин укырга килергә ярамый. 10 минутта суынам, мин үзем тиз суынам. Әйе. Нәрсә сине ошыңнан чыгара? Нәрсә эшләмәскә кирәк сине кыздырмас өчен гүзәл? Мине кыздырмас өчен вакытында эшне эшләргә кирәк. Мин яратмыйм менә эшне әйттең дә кешегә. Ярар ди дә юланы оныта. Ә мин бит уйлыйм үземнең башымда ул эш эшләнгән дип. Мин мәсәлән 1 ярты сәгатьтән киләм, эш эшләнмәгән. Мин андый бер яратмыйм. Төгәллек дип әйтер идем мин. Төгәл булырга кирәк. Сезнең төркемдә хәзер моны барса да аңлаганнар, сездә гөл төгәллектер, әйме? Аңлыйлар инде Аллага шөкер. Көндә әйтеп, аңлатып, өйрәтеп туры кирәкми? Шуңа кипиш дип укшамат куштылар миңа. Искиткеч тагы да бер зауыклы номер дусларым. Әйе, исә әйтергә кирәк, һәрбер җырны эксклюзив, матур һәм кабатланмас итеп тамашачыга тапшыра да белә. Монда музыкант, монда экран, монда шундый режиссер осталыгы, монда костюмнар барса да уйланылган. Үземнең дә әле менә рәхәтләнеп, баян уйнаган музыкант янәшәсенә утырып шайтып, исәгә кушып җырлыйсым килеп китте. Чөнки менә чын күңелдән җырланылганы, тере тавышка җырланылганы һәм һәрбер җырны күңеле аша үткәргәне исәнең мондагы мөхит һәм энергетика аша сизелеп тора, дусларым. Бер ел дәврендә 200 концерт бу синең быелгы елның шулай ук бик теге зур иң уңышлы нәтиҗәле елың дип әйтәсеңме моңа тиклем? Юк, узган елымда шулай булды, Аллага шөкер, аңынчы да шулай Бу булды. рекорд елы түгел димәк. Юк. Менә шулай берничә еллар мин Роза, мин андый әйберне әйтергә дә куркам. Бәхет, тынычлыкны ярата. Аннан соң мин бер яхшы сыйфатымдыр дип уйлыйм. Мин бөтен әйберендә бик адекват кабул итә торган. Бу үтәчәк. Менә бу тулы заллар, менә бу ажиотаж, бу үтәчәк һәм минем концертларга халык йөрми башлаячак. Бу факт. Минем киләсе соравым исә, ә шушы үткәч, Менә шул үткәчтен теге бик авыр булмасын өчен хәзердән үк шатланырга ярамый. Ул үтә торган әйбер. Мин гел әйтәм, ул кайгы да үтә, шатлыгы да үтә. Просто бер мизгел генә. Нык авыр вакытта әз генә түзәргә кирәк. Нык бәхетле вакытта да әз генә түзәргә кирәк. Чөнки анда теге беренче урында Аллаһ Тәгалә булса, артистның тормышында, икенче урында бик зур организм менә монда тамашачылар дигән Гали Җәнәп утыра. Вот ул хәл итә. Онда теге, мен менә шуңа хәтле концерт ясадымнар дип, алар кычкырып көләргә мөмкин. Давай, ясап карага, без килмәсәк нишлисең син? Менә шундый әйбер, поэтому һәрбер артистның да үз вакыты, ул була да китә торган әйбер, чтобы теге менә мондагы тараканнар бәхеттән йыгылып аякларын селкеп ятмасыннар өчен гел тынычландырып торырга кирәк. Үтә тынычланыгыз дип. Бетә. И это пройдет. ИБ командасының артистларын туктатып та булмый. Ничек шул хәтле көч, илһам бу исиядә бетмәс төкәнмәс энергетика ишатаймы? Сезнең һәммәгездә дә шулай. Синдә дә шулай? Бөтенебездә дә шул энергетика. Гомумән ул бара апайдан. И естественно үзебездә бирәбез шул энергетиканы, Аллага шөкер, беребездә бер вакытта да концертка, халыкка карата салкын караш белән караган булмады гомергә дә. Бу сезнең чынапта һәрбер чыгышыгызда ИБ бандыда инде. ИБ банда чынапта ничек бар шулай? Дуслар, игътибар итегез әле. Илшатның костюм сала торган чехолына да бит менә ИБ бая. Сез үзегез шәттегез. Әйе, моны минем хатынның әнисе эшләп бирде, минем теща, яраткан тещем. ИБ баян дип язып бирде. Такая только у меня и больше ни у кого нет. Миңа калса хәзер башкаларда күреп бәлки заказ итерләр бу бит шундый эксклюзив костюм чехолы, Илшат. Мин бит моны заказ өчен эшләмәдем. Гомумән үзем өчен эшләдем. Һәм аерылып торайм, тизнә табыла бүтән костюмнар яткан урыннан. Элементарно килеп кергәндә дә бер концертлар залга теге солянкалар ниләр була бит. Ага, ИБ банда килеп керде, сразу все таныйлар, Аллага шөкер.
Исәят кыргызы тагын бер шундый сорау, менә сез көннән-көн үсәсез, әйме, көннән-көн сезнең Картаясыз дейм. юк инде менә шул сүзне кыстырасы килми. Юк, үсәсез, тамашачыларыгыз көннән-көн арта, эстрададагы дусларыгыз шушыны исәпкә алып артамы, кәмиме, ничек? Вот смотри, давай баштан вот само обозначение дус. Дус бит ул һәркемгә әйтелә торган сүз түгел. Яхшы таныш булырга мөмкин. Татар эстрадасында бөтенесе белән дә яхшы мөгамәләдә. Безне теге сөйләшергә өйрәттеләр, исәнләшергә өйрәттеләр, тыңларга өйрәттеләр. Мин беркем белән дә прям теге дошман дип әйтә алмыйм. Нормально исәнләшеп торабыз, сөйләшеп торабыз. Менә прям теге, минем татар эстрадасында шундый дустым бар дип әйтә алмыйм. Димәк, андай дус булмагачтын, сез инде Ну анда априори ничек менә шуның хәтле конкретно син дус була аласың, если син бер-береңә конкурент. Моны баш белән уйлап карасаң, ничек менә һәрбер кешенең дә күңелендә була бит инде, менә, например, мин киләм дә минем алдагы концерт, мәсәлән, артист коллеганда 5 көн тутырган залны, мин 2 көн тутырган залны бит. Мин прям теге ничек инде менә, ой, яхшы булган. Да, әйтәсең, барыбер ички ягында ничек ул прям теге серләреңне сөйләшә торган, алай була алмый ул. Априори булырга не может. И потом, например, иҗат ул нәрсә? Это идеялар. В первую очередь иҗатта это идеялар. Җырга, костюмга, сәхнә бизәлешенә, там ниндидер моментларга идеялар. Дус белән мин инде улим теге бөтен серләреңне сөйләшеп утырасың. Ничек син серләреңне сөйләшеп утыра аласың, если син как можешь шулай яшерәсең? Шундый матур итеп инде йырлый инде. Менә елап та утырдым, йырлап та утырдым. Бөтенесе дә булды, конечно. Шундый матур концертта. Исеркме. Дальше үзенең шушын иләр шишмәсе, саекмасы матур итеп йырлап халыкларны пускай шатландырса үзенең җырлары белән. Шундый матур, искитмәле. Biz İlsiya Badreddinova bik нык яратабыз. Biz Зияншура районынан килдек. Әсәй менә ярты ел күсепкәнгә ага ошо настоящий концертты күрһәтәм дип мин аны алып килдем. Потому что Илсия Badreddiновның концертынан да әйбәтрәк концерт күргән юк әле. Илсия, мы тебя обожаем! бар көчеңне җыеп торып баз. Бу җырны мин инде кабатлап әйтәм, алдагы чыгарышлардагыча тыңламаган, белмәгән кеше юктыр һәм күпме кешегә бу яңадан яшәп китергә, яңадан торып басып, тагы да яңа адымнарга үзенең уңышларына ирешергә ярдәм иткән җыры Илсия Badreddинова. Шуңа күрә рәхмәт, бу җырыңны беркайчан да репертуарыңнан алмайсың. Бу җыр һәрвакыт актуаль, һәрвакыт кирәк һәм һәрвакыт күңелләргә ышаныч бирә торган җыр. Азал җырлый дуслар, тыңлагыз әле. Бар шундый теге хөрмәт итә торган коллегалар әйме. Менә или анда теге башлап кына килә торган, или анда вот прямо нормально иттереп күтәрелеп бара торган коллегалар. И прям вот хөрмәт белән карайсың, ой, молодцы, булар эшлиләр, давай, теге тапи дип эшләп карап утырасың бит. И потом менә күрәсең дә, что алар сине кабатлыйлар мәсәлән. И шундый күңелгә бәрә, мин әйтәм, зачем? Ты же неправильно делаешь. Мине кабатлаганга күрә түгел обидно, а то, что алар үзләренә үзләре аяк чалалар. Аны бит тамашачы күрә. Эй, бу да шуны ук эшләгән инде. Без моны күрдек бит инде, шушы ук әйберне ясаган бит инде диләр, например. Иҗатта, вообще эстрадада, шоу-бизнеста это непростительно. Эстрадада вообще иң беренче чиратта тора торган критерий это син кешегә ошамаган, башкаларга ошамаган булырга тиешсең. Это индивидуальность. А когда кабатлыйсың, тебе кажется, что ну все нормально, ладно, шуннан нәрсә. Тамашачылар күрәләр аны. Менә бик күп язалар. Мин бер биш әйтәм. Буладыр инде, и потом, например, вот момент
Ниндидер теге мировой юнәлеш дигән әйбер була. Әйбит анда без барыбер Инстаграмнан карыйбыз. Хочешь, не хочешь, там ниндидер мотивлар барлыкка килә, ниндидер тренды анда кием буенча, име сәхнә буенча. И син хочешь, не хочешь карыйсың да, и шундый әйбер ясарга тырышасың, но бит синең коллегаң тоже карый аны. И ул да шуны ясарга тырыша, понимаешь? Андый очраклар тоже була. Это очень опасно. Шамалап кына иҗат итәргә кирәк. Гомумән иҗат дөньясында бик четерекле мәсьәләләрдә күп. Урлайсың икән, шамалап урлай инде, алай ук нагылы түгел. Вот так. Hörmətli tamaşaçılar, indi күп санлы тамашачыларның соравы буенча Мәгъдә бакчасының шомыртлары тәүге тапкыр яңгырый, чөнки халык ярата. Халык инде һәрбер җырын беренче тапкыр җырлатыр. Илсия Бәдретдинованың, әгәр дә мөмкинчелек булса, дуслар, монда бүген рәхәтләнеп барсы өчен күңелдән ял итә бии җырлый. Мен инде беләм, синең журналистика өлкәсендә дә бик үсәсең килә, тапшырулар ачып карыйсың килә, әйме? Һәм менә бүгенге көндә син журналист буларак үзеңә нинди сорау бирер идең? Сен канәгатьме дип? Җавап биререм, мин канәгать. Мин үземнең эшләгән эштән бер вакытта да 100% канәгать була алмыйм, ансы факт. Ләкин мин язмышым белән канәгать. Менә барлык яхшы яклары белән, начар яклары белән бүгенге көнгә килеп җиттем һәм бүгенге көнем белән мин канәгать. Уважаемые артисты, если вы не разойдетесь, они не закончат. Рәхмәт сезгә, мотор тапшыру өчен. Рәхмәт, Роза. Үзеңә рәхмәт Илсия булганың өчен. Шушындый синең тамашаларыңда эшләргә мөмкинчелек биргәнең өчен. Синең шундый җавапларың, синең шундый фикерләрең, синең шундый киңәшләреңне ишетергә мөмкинчелек биргәнең өчен. Котлыйм сине. Бу бит синең тормышыңда тәүге бер вакыйга. Мин булай итеп әйтәсе кирәк. Чын күңелемнән телим. Чын күңелемнән телим, әле генә сәхнәгә аяк атлый торган коллегаларга менә шушындый абсолют бәхетне тоеп карарга. Тулы заллар, рәхмәтле тамашачылар, бердәм команда, талантлы кешеләр, мин елыйм ха. Әйдә ела, бүген барсы да ярый. Татып карарга насыйп булсын. Мин шиксез рәхмәтлемен һәм бәхетлемен. Субханалла, күзләреңә тимәсен бу бәхетеңә дип әйтәсе килә Илсия. Яратабыз, сокланабыз, горурланабыз. Илсия Бәдретдинованың Едрик-Күдрик дип исемләнгән 200-нче концерты яшел концерт булып Уфа шәһәрендә тәмамланды. Һәр вакыттагы шамында кызу энергетика, затлылык, зауыклылык, югары сыйфат барысы да сәхнәдә, залда тантана итте. Әйе, Илсия, мондыйны син генә булдырасың. Һәм без сине сокланабыз, без сине яратабыз. Безнең эстрадабызны озын-озак еллар дәврендә шулай яктыр, үстер, байыт. Мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең белән төгәл бер атнага сау булышам, дусларым. Көчле булыгыз, яхшы энергетикалы булыгыз, күңелләрегездә гөл яшәргә өмет, ышаныч уятырдай хисләр тантана итсен. Һәм мин һәммәгезгә дә Илсиянең бандасы кебек дус, тату, гаилә, дуслар, якыннар телим. Чөнки бу чынлап та кабатланмас соклангыч ИБ бандасы. Сау сәламәт булыгыз, дуслар!